Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хайырлы көн. Фәрит Кәримович, без менә шулай республика балалар хастаханасыннан төрле юнәлештәге табибларны чакырып, менә монда әңгәмәләр корабыз. Бездә инде булды педиатр, психолог, нефролог, пульмонолог. Бүген менә балаларда күз авырулары турында сөйләшер өчен офтальмологны сезне чакырдык. Иң беренче, менә бүген балаларда күзләр сәламәтлеге белән нинди тенденция күзәтелә? Кайсы авыруларның артуын ачык теркәп барасыз? Кайсылары кими бара? Бүгенге көндә балалар күз күрү сәламәтлеге елдан-ел кызганычка каршы начарая. Күзлек киюче балалар саны арта. Хастаханәләрдә, шифаханәләрдә күзләргә операциялар саны арта. Бу күренешнең сәбәпләре төрле. Иң яшь очрый торган бу инде тумыштан ачыкланган индидер чирләр. Икенче чиратта бу имгәнүләр балаларның ниндидер нәселдән килүче чирләр очрый. Инде күзлек кию сәбәбе бу инде бүгенге көндә бик яшь кулланыла, бик күп вакыт кулланыла торган гаджетлар, телевизорлар, компьютерлар. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы хәбәр иткәнчә, бүгенге көндә бөтен дөнья буенча 42% кеше, олыларда, балаларда күзлек киергә мәҗбүр. Рәсәйдә бу сан Татарстанда сыман 10%-ка якын. Татарстанда рефракция проблемалары 3,5 мең балада очрый 100 меңгә. Шуңа күрә бүгенге көндә бу проблемалар актуаль һәм без аларны чишергә тырышабыз. Татарстанда 100 меңгә 3,5 мең балада очрый рефракция проблемалары. Башка чирләр турында әйткәндә инде бу глаукома, балаларда күз басымы күтәрелү. Бу инде 20 меңгә бер балада гына очрый. Бүгенге көндә иң актуаль балалар арасында проблема дип вакытыннан иртәрәк туган балаларда очрый торган ретинопатия булып санала. Ул 3,5 килограммнан җиңелрәк һәм 35 айга атнага кадәр туган балаларда очрый. Тагын тумыштан килә торган чирләргә бу инде катаракта. Без аны улларда гына күрергә күнеккән, ләкин балаларда да очрый. Безнең балалар хастаханасында аларга операция ясала һәм алар күрәләр, тулысынча яшиләр. Шулай. Катаракта хәзер теге ешрак очрый башлады балаларда, әйме? Ешрак очрый башлады. Моның сәбәпләре нәрсә белән аңлатырсыз икәнсез? Тумыштан килгән бөтен чирләрнең дә беренчедән инде бу нәселдән килүче ниндидер үзгәрешләр, аларның сәбәпләре бик төрле, экология, ничек кешеләр үзләрен тоталар, нәрсәләр эшлиләр, нәрсә ашыйлар дигәндәй, нинди һава белән суйлар һәм нинди сүчәләр. Аның шикәр чире белән дә бәйлелеге бар, димме? Ата-аналары шикәр чире белән чирләсә, әлбәттә ниндидер тумыштан килгән үзгәрешләр балаларда ешрак очрый инде. Шикәр чире балаларда очрый, аның башка ниндидер нәтиҗәләргә китерә ул күздә, катарактанда беренче чиратта тормый. Менә балаларның күзләрен тикшертү өчен табибка кайчан барырга, менә әти-әниләр беренче чиратта нинди билгеләргә игътибар итәргә тиеш? Ата-аналары яки инде ниндидер табиб күзендә булган теләсән инде үзгәрешләрне күрү белән, сизү белән мин күз табибына мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итәм. Инде булай зарарлары булмаса, һәрбер баланың табибка күрсәтү вакыты төгәл билгеләнгән. Бу инде беренче тапкыр баланы 1 айда күрсәтергә кирәк яшәү поликлиникасы буенча. Икенче тапкыр 1 яшьтә, аннары соң балалар бакчасына барыр алдыннан һәм мәктәпкә барыр алдыннан. Бүгенге көндә мәктәпкә йөри торган балалар арасында ерак күрмәү бик еш очрый, шуңа күрә дә
балаларны елга бер булса да без мәктәптә укыган вакытта елга бер булса да күз табибына күрсәтергә тәкъдим итәбез. Миопия Әйе, миопия. Аны педиатр да әйткән иде безгә, миопия арта бара дип. Орта, елдан ел арта, күзлекләр кияләр, күбрәк балалар. Ну, шундый чорыдыр инде. Менә шулай. Менә сез глаукоманы әйтеп киткән идегез, теге онытканчы тагын бер сорау бит әле. Ул шул күз басымы белән бәйле. Аны бит инде ниндидер аерым диагностикада ул ачыклана, әйме? Аның билгеләре нинди глаукоманың? Глауком билгеләрен табибка гына инде мөрәҗәгать иткәч белергә мин тәкъдим итәм. Юк, ул баланың менә башы әйләнергә мөмкин. Юк, ул тумыштан килгән глауком, ул тугачтан ук билгеләнә. Аны инде бала зарлана башлаганча билгеләргә кирәк. Аны күрергә кирәк. Шуңа күрә безнең республикада да, безнең илдә дә төгәл билгеләнгән бар вакытлар балаларны күрсәтергә табибларга. Алар инде аны билгелиләр, ачыклыйлар һәм ниндидер мероприятиялар уздыралар. Бу. Менә хәзер шушы гаджетлар турында инде әйтеп китсәк иде, хәзер бит инде балалар яшерен батырын түгел, аңа бик бәйле, әти-әниләр үзләре дә ничектер аңа теге балага бик теләп бирәләр дип әйтәм инде, бик күбесе дә каршы да килми, тыймыйлар да. Менә алар күзләргә ни дәрәҗәдә зыянлы, көненә ничә минут рөхсәт ителә бу балаларга? Һәм нинди зыян китерә? Ну, бүгенге көндә шул миопия артуы ул беренче чиратта гаджетлар белән куллану вакыты үсү белән бәйле. Ләкин аңа да карамастан прогрессын туктатып булмый. Шуңа күрә без балаларга да, олыларга да бу инде компьютерлар белән кулланганда аны эш өчен генә яки инде уку өчен генә кулланырга тәкъдим итәбез. Ата-аналарны кисәтеп торалар, һәрбер табиб кисәтеп тора, больницага барган, шифаханәгә барган сайын. Шуңа күрә гаджетларны куллануны бөтенләй алып куеп булмас дип уйлыйм инде. Аны безнең тормыштан ул хәзер безнең яшәү рәвешенә кергән. Шуңа күрә ничектер инде бөтенләй тыеп булмас дип уйлыйм инде. Чөнки аны балалардан бөтенләй алып куйсак, ул гаджетларны алар анарысын үскәчтән аны катлаулырак ничектер өйрәнә башларлар дип уйлый инде күп кеше. Шуңа күрә аны тәнәфесләр ешрак ясарга аның белән шөгыльләнгәндә инде. Һәм әйтеп киткәнемчә, эш өчен һәм уку өчен генә кулланырга тәкъдим итәм. Ул бит әле күз кибүгә дә китерәме гаджетлар? Күз кибү чире балалар арасында очрый, ләкин алар аны җиңелрәк үткәрәләр. Һәм менә шушы зыянлы тәэсирләр бетү белән гаджетларны алып кую белән бу үзеннән үзе рәткә керә. Ул инде улларга кирәк ниндидер тамчылар тамызырга һәм ниндидер дәвалау мероприятиялар уздырырга кирәк инде. Менә шулай. Балаларда ул очрый, ләкин үзеннән үзе бетә. Менә шулай. Бик сирәк без бу чирне, күз кибү чирен дәваларга мәҗбүр булабыз. Бу бик сирәк очрый торган хәл. Менә шулай. Яшрак бу инде ерактан күрми башлыйлар балалар, күзлек кияләр һәм шуннан чыга торган башка проблемалар. Менә без инде өйдә билгеле күрмибез әти-әниләрнең балаларына күп рөхсәт иткәнен, компьютерда утырырга, анда планшетта. Менә җәмәгать урыннарында ничек уйлыйсыз, кирәкмиме менә шундый чикләү кертергә әти-әниләр өчен? Ну, әти-әниләрне чикләү кайчакта күрәбез бит инде хастаханәләрдә, чиратта утырганда. Күп ата-ана өчен бу бик уңайлы, чөнки анда карап утырганда балалар тик кенә утыралар, бер кая шауып йөрмиләр дип әйтим инде. Шуңа да карамастан мин шикләр идем мондый хәлне, әзрәк утырсыннар дип. Чөнки без үз шифаханәдә күрәбез, моннан килеп чыккан ниндидер катлаулы проблемалар инде. Күзлек кенә кию түгел, миопия бик зур саннарга менгәндә 6дан күбрәк, -6дан күбрәк. Бу инде ниндидер катлаулы проблемалар китерә ала күз эчендә. Шуңа күрә ата-аналарга нәрсәдер кисәтеп утыра алмыйм. Аны инде үзләре карасыннар, мин аларны тәрбияләргә хакым юктыр дип уйлыйм да. Барыбер гаджетларны балаларга 15 минутка көненә генә бирергә без рөхсәт итәбез инде, чөнки башкача булмый, ләкин ничектер тыярга кирәк дип уйлыйбыз. Менә шулай дип әйтим. Менә
косоглазие деген бар бит инде, кылый балаларны күрергә туры килә. Аның сәбәпләре нидә икән менә? Аны алдан ачыклый алалармы табиблар юклы вакытта укмы? Кылыйлык бүгенге көнгә ул тумыштан килә торган кылыйлыкка бүленә һәм инде яшәү рәвешендә барлыкка килгән. Туудан бирле кылый була ала балалар 4 айга хәтле, ул норма булып шутлана. Аңа берничек тә тәэсир итмиләр, ул 4 айдан соң үзеннән үзе бетергә тиеш. Шуңа да карамастан, теләсә нинди күздә булган үзгәрешләрне без табибка күрсәтергә тәкъдим итәбез. Инде ул гына ниндидер дәвалау яки инде ниндидер программа сезгә язып бирә ала инде. Бу әтиәниләре кылыйлыкны иң иртә булып күрәләр инде өйдә. Шуңа күрә аны күрү белән поликлиникага барырга кирәк. Яки инде башка дәвалау. Төзәтеп була инде. Төзәтәләр баштан ниндидер консервативный дәвалау белән, аннан соң инде ул да ярдәм итмәсә, операциялар ясала Казанда бездә. Төзәтелә барыбер. Төзәтеп булса, төзәтәчәкбез. Нәрсә? Менә йогышлы авыруларда була бит инде, конъюнктивит шуларның берсе дип беләм. Менә аны ничек дәвалыйлар? Ул бер булса еш кабатланамы? Конъюнктивит бүгенге көндә яшәшә торган чирләрнең берсе, ул инде берәр нинди микроб я вирус белән бәйле. Шуңа күрә аның белән ешрак тыгыз коллективларда аралаша торган балалар ешрак чирли инде. Балалар бакчасына йөри торган, мәктәпләргә йөри торган, аның еш кабатлануы менә шу микроб һәм вирусларның күзгә эләгүе белән бәйле инде. Һәм иммунитет аларны җиңә алмаудан. Менә шуңа күрә беренче чиратта иммунитетны күтәрергә балаларны ешрак кулларын юырга өйрәтергә, аларның балалар бакчасында да, мәктәпләрендә дә үз кул яулыклары, үз тастымаллары булырга тиеш, үз мендәр тышлары һәм шундый эпидемияларга каршы булган ниндидер мероприятияларны дип әйтим инде оештырырга кирәк. Аның билгеләре бит инде күз эренли, Күз эренли, яшь ага, кызара, балалар аны кашый башлыйлар күзләрен. Кай вакыт температура күтәрелә ала, борыннарыннан аның ага башлый яки манкалар инде шулай үтәли башлыйлар. Бу очракта инде баланы шул көнне яки инде икенче көнне күрсәтергә кирәк табибка. Я үзегезнең педиатрыгызга поликлиникада, яки инде күз табибына. Аны балаларны балалар бакчаларына да тәрбиячеләр кертмәскә тиеш. Кертмәскә тиешләр. Бүгенге көндә күп баланы кертмиләр, беләләр тәрбиячеләр балалар бакчасында андый әйберне һәм әзрәк чирләмиләр инде. Ничектер тыярга тырышалар инде бу хәлне. Бөтен бала бакчасы чирләмәсен дип. Андый балалар өйдә утырырга тиешләр, башка балалар белән әзрәк аралашырга тиешләр, яки инде бөтенләй аралашмаска. Күзгә арпа чыгу турында да әйтсәгез иде, менә аны ничек дөрес дәваларга? Күз кабагына арпа чыгу чире очрый. Аны дәвалавын инде сезгә табиб кына язып бирсен инде. Үзегез дәвала башламагыз. Элекке әбиләрдән килгәнендә төкерергә күзгә, аны ничектер нәрсә беләндер йылтырга, нәрсә беләндер саларга, бу әйберләрне онытырга кирәк, алай ярамый эшләргә. Табибка барыгыз, хәзер күп дарулар, тамчылар сезгә булышачак. Арпа чире еш чыга башласа, ул инде ниндидер ашказаны һәм ишәк белән бәйле чирләр белән бәйләргә без бүген шундый бәйлибез. Яки инде ут куыгы белән ниндидер үзгәрешләр. Шуңа күрә берәр балада арпа чире еш очрый икән, бер ел эчендә 2-3 тапкыр. Без инде ул балаларны дәвалаганнан соң арпа чиреннән гастроэнтерологка җибәргә мәҗбүр. Инде анда аны тикшерәләр, карыйлар, нәрсәдер. Анда үзләренчә дәвалыйлар. Чөнки күз кабагында арпа чыгу ул беренче чиратта иммунитет төшү чире.
шире. Шуңа күрә без монда дәвалыйбыз күздә күренгән ширне генә, ә инде ниндидер зур үзгәрешләрне безнең тәнебездә аны инде эзләргә кирәк һәм дәваларга. Элеккеге дәвалау ысулларын онытырга киңәш итәсез инде. Мин белгәннәреннән күбесе файдалы түгел. Бәлки кайберләр зыянлы да. Кеше үз баланың күзенә төкерү инде ул бигрәк инде әллә нинди кыргыйлык. Мин шулай дип саныйм. Балаларның менә күзенә, балаларга гына түгел, гомумән кешенең күзенә бит инде шүп кермичә тормый. Менә шүп кергән очракта кайбер әниләр балаларның күз кабакларын әйләндереп тә карыйлар. Менә нәрсә киңәш итәр идегез бу очракта? Күз кабагын әйләндерү бу инде тәҗрибә соравы. Алар аны эшли белсә, хәтледә эшләгәне булса инде борып карасыннар. Иң беренчедән бу балага зыян китермәскә тиеш инде. Нәрсә генә эшләсә дә анда ата-анасы эшли белмәсәләр инде йөрмәсеннәр анда тыгылып дим инде. Баланың күзенә шуп керсә, без анда беренче ярдәм сыман тамчылар тамызырга тәкъдим итәбез, антисептик инде. Бу бүгенге көнгә пиклоксидин, анысын да табиб язып бирсә әйбәтрәк инде, мине тыңлап кына түгел. Аны баланы карарга кирәк барыбер. Баланың күзенә шуп кергәчтән аны сез тамчы белән юдырып ала алмасагыз, табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бер шул көнне шуңа күрә инде шифаханәгә килгәч, аннан чыгарачаклар һәм тамчылар язып бирәчәкләр. Үзегезгә анда бер нинди күз кабак борып, бер нәрсәдә эшләп йөрергә кирәк түгел. Менә шулай дип мин уйлыйм. Менә сез үзегезнең практикадан мисал китерә алмыйсызмы? Менә истә калгандыр бәлки ниндидер бер очрак, күзгә нәрсәдер керүме, анда төртелүме балаларга? Балалар бит бер-берсе белән уйнаганда, шаярышканда да бер-берсенең күзенә төртергә мөмкиннәр. Ешрак күз балалар бер-берсе белән уйнап, я бармаклар белән, я мәктәптә линейкалар белән күзләренә төртәләр. Ул инде эрозия дип атала роговицаның. Ул инде шуп керү түгел. Аны дәвалыйлар тамчылар белән, күп очракта ул үзеннән үзе үтә. Инде шуп керү дигәннән иң яш ул инде я ремонт вакытында, я инде төзелешләр барганда иде, балалар ул вакытта уллар янында йөгереп йөриләр һәм күзләренә нәрсәдер керә. Балалар нәрсә белән аерыла, аларның күзләре авыртса да, авыртмаса да алар аны әйтмиләр һәм инде качырып йөриләр әтиәниләреннән һәм монда әтиәниләре игътибарлы булырга тиеш. Күзләре кызарса балаларның, ниндидер үзгәрешләр булса, кашый башласалар, алар аны күрсәтергә тиешләр. Булай мисал китерә алмыйм да, күп инде алар. Киләләр безгә республика балалар шифаханәсенә. Ярдәм итәбез. Булай. Ярдәм итә алмаган очраклар буламы менә шундый күзгә нәрсәдер төртелгән баланың күз күременә зыян килгән, күрү сәләтенә? Теләсән инде күз имгәне ул инде бик куркыныч һәм катлаулы булып шутлана инде. Я күзләренә суксалар, бигрәк тә инде күз кабаклары аша үтсә берәр нәрсә күз эченә, пыяламы инде, ботакмы инде, яки берәр тагын инде таяк, ул инде бик куркыныч ширләр арасына керә. Күз өчен генә түгел, монда инде тормышка да бик зур, ниндидер катлаулыклар китерә ала. Шуңа күрә андый хәлләрдә була. Бөтенләй күрмәүче калган балалар саны. Сукыр балалар. Барыбер ут булса да күреп калалар инде бездән чыкканда. Әле бөтенләй сукыр булып, бармак буйлап шутлап була. Шул ук көнне мөрәҗәгать итсәләр безгә, без аларга операциялар ясыйбыз һәм ут булса да күреп калалар бездә. Менә шулай. Бөтенләй сукыр булып калган балалар минем истә юк. Менә шулай. Бөтенләй сукыр балалар дигәндә инде монда имгәнүләр генә түгел, Татарстан буенча ул 18 бала 100 меңгә. Бөтенләй ике күзгә дә сукыр балалар. Очрыйлар андыйлар. 100 меңгә 18 очракмы? Ничә бала икән әйтә алмыйсыз?
Анда ничә бала исәпләнә? Белмим, бу Сукырлыкка китерә торган менә сәбәпләрне Балалар арасында? Балалар арасында. Балалар арасында бүген Имгәнүдән тыш нинди чирләр? бу инде вакытыннан иртәрәк туган балаларда очрый торган ретинопатия. Иң зур сан шуларга керә, сукырлар ике күзгә дә. Кабат булай. Я инде тумыштан килгән инде ширләр. Бигрәк тә инде бу онкология ширләре, ретинобластома дип атала торган. Андый балаларны без барысында Мәскәүгә җибәрәбез. Анда бер үзәк шифахана оештырылган Рәсәйдә. Алар анда дәвалана. Менә шулай. Глаукома шире сукырлыкка китерә ала. Вакытында аны күреп алмасалар, я тинәлниләре мөрәҗәгать итмәсә ниндидер, я инде күрмәсәләр инде безгә соң килсә, менә ул ширдә ике күзгә дә сукырлыкка китерә ала. Менә шулай. Калган ширләр белән ничектер әле вакытында мөрәҗәгать итсәләр, күрүне саклап калуга шанслар зуррак инде. Менә шулай. Шуңа күрә нинди генә үзгәрешләр булса да күздә баланың, без сезгә табибка мөрәҗәгать итәргә өндибез инде, белмим. Менә шулай. Бүген менә балаларның күзен саклар өчен тагын нишләргә була? Нинди киңәшләр бирер идегез әти-әниләргә? Ниндидер махсус тукланумы, витаминнармы? Махсус туклану витаминнар гына ярдәм итмәс инде. Бүгенге көндә бөтен кешедә бер дару эчәргә дә, шундук әйбәт яшәргә тели. Андый бер кызганычка каршы булмый. Бу сәламәтлек саклау ул һәрбер көнне эшләнә торган эш. Беренчедән балалардан өстә әйтеп киткәнемчә гаджетларның белән куллануны әз генә булса да әзәйтергә кирәк. Икенчедән бу ешрак саф һавада йөрергә, физкультура ясарга, ризык дигәннән зыянлы ризык дип әйтә торганын ашамаска инде, күбрәк җиләк җимеш. Шулай, булай витаминнар гына эчеп кызганычка каршы күз күрен рәтләп булмый. Менә табиблар язып биргән күзлекләрне киергә язганча, инде каядыр кесәдә йөртмәскә. Моның да зыяны бар, чөнки күзлек кимәү, инде язып бирелгән күзлекне кимәү дә үз чиратында күз күренен начарлата ала. Өченчедән, хәзер күп әти-әниләре балаларны укытырган 2-3 башлыйлар. Бу инде бала бу моңа 2-3-4 яшьтән бик иртә башлыйлар. Балалар моңа әле әзер түгел, аларның күзләре бигрәк тә. Аның өстенә баланың умыртка сөягенә дә бу бик зур нагрузка дип әйтим инде. Бик авыр инде. Баш миенә дә баш авырта башлаганнар баланы. Шуңа күрә ничек менә безнең илдә язылган тәртибе, нинди план, балалар бакчасында укытырга, нинди мәктәптә, шулай шуның буенча гына баланы тәрбияләргә, шуның буенча гына. Шаккаттырам дип вакытыннан иртә азапламаска инде. Чөнки балалар иртәрәк укый башласалар, күбе статистика буенча инде күзлекне кияләр иртәрәк. Менә шулай. Шуңа күрә вакытында кирәк барысын да эшләргә, вакытында өйрәнергә, вакытында нәрсәдер ятларга, вакытында нәрсәдер эшли башларга. Баланың күзлек киясе килмәсә, бик авыр кичерә ди андый очракта. Менә сезнең буламы андый очраклар? Әти-әниләр зарланамы кайчакта? Менә киясе килми. Зарланалар. Бу хәзерге көндә ешрак очрый мәктәпләрдә, имештер, иптәшләре көләләр балалардан, бер-берсеннән көләләр. Аңа да карамастан күзлекне киергә кирәк. Бүгенге көндә 7 яшьтән 18 яшькә хәтле 10-нан алып 30%-ка хәтле бала инде күзлек кия башлый. Шуңа күрә мәктәптә хәзер бик күп кеше бик күп бала күзлек кия. Шуңа күрә инде хәзер алар бик уялмыйлар да. Булай линзаларны кайчан рөхсәт? Линзаларны киергә аны туганнан бирле кидереп була балага, анда күз эченә тыгып. Анда иң әһәмиятлесе линза артыннан ничектер аны юырга, аны карарга, аны ничек кия бала, аны ничек салдыра, аның алдыннан кулын юамы ул, аны салыр алдыннан, кир алдыннан, аны нинди растворда, нинди сыйыкчада ул аны саклый. Моны барысында ата-аналар күзәтергә тиеш. Мәктәптә күп балалар инде аны кия башлый.
Монда инде ата-ана үзе буны карарга тиеш, качан кия башларга линза дигәнне инде. Без тәкъдим итәбез 16 яшьтән дә иртәрәк аны кимәскә, чөнки әле 16 яшькә хәтле балалар үзләрен алай кулда тота алмый, пычрак куллары белән аны салдыра алалар, пычрак кул белән кия алалар. Яисә инде бик инде киергә теләсәләр, яки инде ниндидер табиб язган, ниндидер ниләр дәвалау өчен линзалар кисә инде. Бу очракта ата-ана үзенә барлыгын бөтен җаваплылыкны ала һәм инде үзе кидерә, үзе салдыра, үзе ул линзалар артыннан ничектер карый, аларны юа, менә шулай. Булай линзаларны без кирәк булса бала өчен туныштан бирле язып бирәбез. Менә шулай. Булай ниндидер анда инструкциясендә ниндидер яшь күрсәтелмәгән. Менә шулай. 16 яшьтән дә иртәрәк бик кирәк түгел инде баланы интектергә. Яхшы, рәхмәт. Менә шундый очрак була аламы? Күзлек кигән, мәктәптә укыганда да аннары үскәч күзлекнең кирәге калмаган. Алай була аламы? Или инде бер кичкенәдән кия башлаган икән, ул гомер буе киячәкме? Бу инде диагноздан тора. Мәсәлән, сезнең бала инде ул ерактан күрми торган булса, миопия дип аталса, ул күзлекне булар бер күзлек белән булачак. Яисә инде линза киячәк, яисә инде менә хәзерге көндә операциялар ясала күзлек киер урынына. Барыбер ниндидер дәвалау булырга тиеш. Шуның белән генә ул ерак киячәк. Ой, ерак күрәчәк. Яисә инде мәсәлән бар диагнозлар арасында гиперметропия дип атала торган, аны вакытында күзлек бирелсә, ул аның соннары җәйтим инде бик зур булмаса анда дәвалауны дөрес үтәсә әтиәниләре кайчак күзлекне салырга да мөмкин. Менә шулай. Монда барыбер диагноздан тора, баласыннан тора, әтиәнисеннән һәм инде аларны дәвалый торган табибтан. Менә шулай. Төрле хәлләр була. Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.